Қала шарттарында нисек тілді хақлап қалырға? Мен бәләкәй сақта бізді атайым менен әсәйім гел башкортса һөйләштерә торган өйсендә. Безнең фатир ишеге үзенчәлекле бер сик булып тора торгайны. Фатирга инеү менән без башкортса гына аралашабыз дип атайым менән әсәйем безгә һеңдереп әйтә торгайнылар. Шуның өсендә мен рус мәктәбендә укыһам да башкорт телемде онытманым. Бәләкәй сакта без әлбиттә авылга, кунакка бара торгайнык. Каникул вакытында гел башкортса гына һөйләшеп, тугандарым менән аралаша торгайнык. Менә башкорт телен һаклау өчен гаилә эчендә ошондай эшләрне башкарһак, безнең тел үлмәячәк. Үзем корган гаиләмдә лә без кәләшем менән балаларды башкортса һөйләшергә өйрәтәбез. 3 баламда 20-нче башкорт кала гимназиясын тамамлап әле лә укыйлар. Башкортса йырлайбыз, башкортса бейбез. Ишмурат улым, бәләкәй улым Тамыр студиясына йөри. Онда ул балалар менән башкортса йырлай, башкорт фильмнарында төшәләр. Арытланбай менән Зөлхөзә башкорт телен матур итеп белгәс, инглиз телен һәйбәт беләләр. Менә Зөлхөзә әле укып йөри. Инглиз телен, шуннан немец телен дә үзләштереп, инде Арытланбай улым инглиз телен һәйбәт итеп өйрәнеп, матур итеп һөйләшергә үзенә максат куйды.